Мирова Румия Махмуд кызы яңа ел котлаулары белән бергә бүген 1 гыйнвар көнне туган көн котлаулары да кабул итә. Бу юлы аны Сызран шәһәреннән кызы Гөлгенә, кияве Рамил, оныклары Айрат һәм Амина котларга ашыгалар. Сөйкле әниебез, яраткан әбекаебыз, Ходай Тәгалә рәхмәте белән бүген синең матур бәйрәмеңне каршылыйбыз. Син безнең өчен ике яклы була алырлык фәрештә. Бергә, бердәм булып, бик тату булып яшәп киләбез. Язмышта очраган бар кайгыларны да синең ярдәмеңдә җиңеп чыгабыз. Барлык шатлыкларны да синең бар булуың белән икеләтә зурлап билгелибез. Өебезнең нуры, тормышыбызның тотрыгы. Никадәр синдә акыл һәм тәҗрибә. Киявең белән бер сүздән, бер авыздан булып, кызларыңа гел ярдәм итеп, киңәшләреңне биреп, яшәвең генә дә таң калдыра. Буйга үсеп җиткән оныкларыңны син һаман көчеп аласың да балалар сыман иркәлисең. Алар бер генә дә каршы килми, чөнки синең көчүең алар өчен аеруча әһәмиятле. Алар синең назында үскән оныклар. Әнкәй, билгеле һәр кешегә үз әнисе иң әйбәте. Әмма син безнең дөрестән дә, берәүдә дә була алмый торган, кабатламый торган сөеклебез. Эштә дә, ашта да беренче булырга өйрәттең. Ятып торып бер генә дә эш бармый дип, һәр вакыт хезмәттә булыгыз дип үстердең. Күз сал әле. Бүген авыл халкы сыкланырлык балаларын икесе дә бу тормышта үз урыннарын табып яшиләр. Бу билгеле синең тырышлыгың һәм синең ирешкән дәрәҗәң. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Алда да шушылай татулыкта, мәхәббәттә бергәләп яшигәле. Синең бәйрәм безнең өчен олы, бик кадерле әни тантана. Җир йөзендә син иң дә гүзәле һәм иң кадерле булган чын ана. Саннарыңны күп диеп син бер үк кәефеңне төшерә күрмә. Гомердә дә безнең сөеклебез кайгыларны алда син күрмә. Җитте хәзер матур картлык чорың, чәчкәнеңне урып алырга. Татлы бала, оныклар янында бик кадерле булып калырга. Сиңа башлар иеп рәхмәт укыйк, без бурычлы аны беләбез. Шуңа да ул, газиз әниебез, фәрештәбез бит син диябез. Оныкларын кайтып керә өйгә, кайда әби диеп сырыйлар. Бер минутта синнән башка алар сөеклебез матур тормыйлар. Әби җылысына җыелышып, әнинең назына төренеп. Я Ходаем, яшиекче әле, 100дән артык еллар сөенеп. Хөрмәтле Румия Махмутовна, туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы җыр кабат сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Сагышланма туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Бу дөньяның матурлыгын күрсен, яшәү бирелә бит бергәннән. Сине хөрмәт итеп бүген бездә, тәбриклибез туган көнеңдә. Тәбриклибез туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең.
bugungi tug'an kuni